безнең әңгәмәдәш яшь галим, тарих фәннәре кандидаты Илнар Гарифуллин. Илнар үзе Уфа якларыннан, ягъни Башкортстан татары, һәм шушы халык саны алу темасында бик зур белгечләрнең берсе дип әйтеп була, инде яшь белгечләрнең берсе дип. Илнар, татарлар өчен 2020 елгы халык саны алуның яшьләр телендә әйткәндә төп хэштегы нинди булырга тиеш? Татар булып калырга. Бердән-бер иң беренче хэштег татар булып кал дигән сүз буларга тиеш минемчә. Чөнки хәзерге көндә татар милләте алдында шундый шактый күп проблемалар, вызовлар чыкты бит инде бит. Менә бу җанисәп алында әлбәттә, һәм шуңа күрә без бу проблемаларга, бу вызовларга караганда безнең бердән-бер лозунг шулай булырга тиеш: татар булып кал. Менә син вызов дисең, проблемалар дисең, кем китереп чыгара аларны? Татарлар үзләреме или берәр башка җирдән киләме алар? Ул инде, ник дип әйтәм, төп җирдән карасак, Башкортстан турында башлыйк. Bütün проблема җанисәптә 2020 ул ничек булса да күпчелеге Башкортстаннан чыга. Күпчелек. Даже Башкортстан белән турыдан-туры бәйле булмаса да. Башкортстанны карап китсәк, анда инде беренче проблема ул яңадан 2002 хәтта 2010 елдагы җанисәп вакытында, перепис вакытындагы сыман татарны башкорт булып яздыру, шундый сәясәт алып барыла. Монда инде бу очракта монда берничә пропагандистик мероприятиялар бара беренчедән, икенчедән фәнни яктан инде шундый нигезләнеме, то есть обоснование бара. Менә 20 елдан соң менә татарларның саны кәмесе, улар уже әзерләп баралар, шунага ниндер аңлатманы, ни кәмеде дип. Анда инде уже фәнни яктан чыкты, теге кайбер мәкаләләрдә менә янәсе татарларында республикадан чыгып, миграция хәтсез шактый гына китеп бара, республикадан татарлар китә, урыслар китә. Шуңа күрә татарларның саны кәми. Аннан соң инде кайберәүләр әйттеләр, менә татарларның монда башкорт халкының милли үзаңы үсә, самосознание. Әлбәттә башлар да китә. Шын барлыкта аны карый башласаң, менә башкорт җәмәгатьчелекнең, активистларының әйткән сүзләрен тыңласаң, әлбәттә шул ук башкорт районнарында анда шулай ук шактый эмиграция китеп бара. Мәсәлән, мин караганым демография яктан официаль статистиканы, халык саны арту республика эчендә ул 3 районда гына бара. Әлбәттә ул башкортлар яшәгән район, ул 3 район. Ул беренчесе Бөрьян районы, икенчесе ул Бөрьян районында 16 мең генә кеше яши, анда инде теге иң күп халык саны арту бара, но ул анда да 16 меңнән сез күз алдыгызга китерәсез анда. Елна бер 500-600 кешегә арта инде. Анда баранда Баймак районы, баранда Әбиәле районы. Анда Әбиәледә инде әз-мәз генә, ни чөнки анда арту бара, чөнки анда Магнитогорск шәһәре якын, анда Әбиәле районында күп туристик бизнес алып барыла, шуңа күрә эш урыны шактый булган аркасында инде. Бүтән менә шу Баймак, Бөрьян һәм Әбиәле районыннан башка бүтән башкорт районнарында шулай ук бала тудыру саны да кәмеп бара, һәм шулай ук мондай эмиграцион отток та нык көчле китеп бара. То есть анда да халык кәми. Шуңа күрә анда яшәгән башкорт халкы шул ук Чиләбе өлкәсенә китә яки Себергә китә башлый. Менә бу даже Себергә китүнең бер шундый кызык кына тенденциясе бар. Элекке вакытта күпчелек регионнарда татар башкорт вәкилләре дип әйтәйин, алар бер оешмаларда, татар башкорт оешмаларына, Хәрә Себер, Көнбатыш Себердә, менә Төмән, анда Ханты-Манси якларында анда уже башкортлар үзләренең аерым оешмаларын төзиләр. Ни чөнки именно соңгы буквально 10 ел арасында андагы башкортның саны күбәйде шактый, һәм шуңа күрә алар уже үзләренең аерым иҗтимагый оешмаларын төзи башларында, автономияларынан да ниндер корылтайның бүлекләрен. То есть шулай ук без күрәбез, бүтән показатель буенча башкортның да саны кәми. Шуңа күрә монда әйтергә менә процент яклап башкортның объектив яктан карасак башкортның саны менәчәк, татарныкы точно төшәчәк дип әйтә алмыйбыз. Монда уже мондый шактый үзгәрүләр булса, яки 2002 елдагы результатның кабатлануы булса, бу инде турыдан-туры күрсәтә, фальсификация булды дип. Фальсификация нинди юллар белән алып барыла? Беренче юл ул пропаганда, то есть мәсәлән, шул ук бөтен дөнья курултай, башкорт курултайы үткәргән чаралар хәтсез, анага якын тагын берничә оешма бар, мәсәлән, без башкортлар дигән оешма, алар анда пропагандистик мероприятиялар үткәрәләр, мәсәлән, шәҗәрә бәйрәмнәре, ниндер конференциялар, һәм бу шәҗәрә бәйрәмнәрендә дә, конференциядә дә милли үзаң өйрәнү буенча конференция, мәсәлән, анда история, культура северо-западных Башкир дип шулай атыйлар да, и районнарга чыгалар. Анда бердән-бер месседж халыкка чыгарылган, мондагы яшәгән халык татар түгел, сез башкорт,
һәм сез сөйләшкән тел ул башкортның төньяк көнбатыш диалекты, северо-западный диалект башкирского языка, ягъни инде. Һәм бүтән ничек дип әйтәм, альтернатив фикер ул бәйрәмнәрдә гомумән үтми. То есть анда безнең менә татар краеведлары килеп, үзләренең фикерләрен, юк без менә татарлар яшибез дип, андый фикер әйтә алмыйлар. То есть анда конкретно четкий пропагандистский посыл бар бит. Именно башкорт галимнәре килә, шактый анда даже менә нәрсәгә төшәләр. Кайбер районнарда, мәсәлән, менә мин беләм, буквально берничә атна элегрәк Бишбүләк районында ялгышмасам булган, Бишбүләктән или Миякәдән, по-моему, Бишбүләк районында шул шәҗәрә бәйрәме, бер татар авылында. Анда ничек булды, Аитов авылында, по-моему, Бишбүләк районында. Анда даже башкортларның теге инде башкорт атмосферасы эшләр өчен менә бәйрәм вакытында андагы якын тирәдәге башкорт авылларыннан, якын районнардан да шактый китереп, башкорт киемдәге кешеләрне телевизор алдында, теге БСТ алдында сөйләттереп, менә без башкортлар, менә безнең шәҗәрә төзедек дип, шәктә шундый мошеннический схема белән дә күрсәтәләр. То есть күрсәтәләр, менә бу авылда кешеләр үзләрен башкорт икәнен сизгәннәр дип кешене күрсәтәләр, аның шәҗәрәсен, аның битен башкорт киемендә, чын барлыкта ул кеше авылдан түгел, чын башкорт авылларыннан килгәннәр дә теге телевизорга ниндер сүрәт төшерү өчен, картинка бирү өчен инде без башкорт дип әйтеп тора. Икенче монда тагын момент, менә ничек кулланалар алар менә бу шәҗәрә бәйрәмнәрендә. Менә Туймазы районында тоже берничә атна элегрәк бер шәҗәрә бәйрәм булган. Анда менә тагын нинди инструмент. Кешеләргә шәҗәрә чыгарабыз дип 4 буынга хәтлегенә чыгаралар. 4 буын ул буквально 19 гасыр азагы. Кем тарихта белә, 19 гасыр азагында элеккеге Башкирское Мещерякское войско дигән шундый төркемне бетереп, мишәр һәм типтәр сословиесында булган кешеләрне башкорт сословиесенә кертәләр. Шуңа күрә башкорт сословиесында булган кешеләр кинәт кенә арта җанисәп буенча по переписи. Менә алар күрсәтәләр, вот җанисәп вакытында 19 гасыр азагында безнең ата-бабалар башкорт дип язылган, хотя анда сословие, анда милләт түгел, не национальность. И шуның аркасында инде тоже менә пропаганда алып баралар. Менә оказывается без башкорт икән, без татар түгел икән. То есть монда беренчедән 2-4-5 буынны гына күрсәтәләр, эштәге вакытка ниндер чыкынмыйлар. Бу беренче жульнический схема, икенче жульнический схема халыкка ниндер шундый белә торып, шундый ялган фикер, тискәре фикер әйтәләр. Менә җанисәптә ревизские сказки дип ул вакытта аталган. Анда милләт язылган дип, хотя чынбарлыкта анда сословие язылган, то есть юридический статус кешенең. Һәм шунда милләт сословиедә башкорт язылгач, алар әйтәләр, сезнең ата-бабаларыгыз милләт буенча да, милли узан буенча да ул вакытта башкорт булган дип. То есть монда подмена понятий бара. Менә без хәзерге көндә без синең сөйләшеп утырабыз бит инде, мин тарихчы, сез журналист. Безнең бит инде хәзер 100 ел үткәннән соң безнең балаларыбыз, оныкларыбыз безнең турында өйрәнә башласа, әйтәчәкләр, менә минем ата-бабам анда галим булган икән, димәк шундый ул вакытта шундый милләттә булгандыр, ул галим дигән милләттә булгандыр дип. Шундый менә буквально абсурд хәленә җиткерәләр, но халыкны бит инде гади халык белми аның турында. Ул белә, ул башкорт язылган, значит башкорт милләт. Ул вакытта ул юридический статус, ул милләт түгел. Мәсәлән, ул ревизский сказка дигән җанисәпләр булган 18 гасыр башыннан башлап. Менә күпчелек башкорт тарихчылары үзләренең концепцияларын алып барган вакытта алар 5нче ревизиядан алып баралар. То есть 5нче перепистан, ул 18 гасыр азагыннан башлап, менә 1780 еллардан башлап. Чөнки ул вакытта гына шактый башкорт сословиесендә булган кешеләр шутланыла башлый. Монага хәтле 4нче ревизия гомумән югалган, 1нче, 2нче, 3нче ревизияларда шул ук менә әлегә булган татар авылларын карасак, татар районнарында, то есть Уфадан инде көнбатыш якка Татарстан ягына барган районнарда, анда бөтен авыллар анда татар дип язылган. Ләкин менә шу 5нче ревизиядан башлап алар башкорт сословиесенә кирип китә дә, һәм анда инде уже у перепись буенча анда в этом селе проживает башкирцы дип шундый информация чыга. Алар аны шулатып тартып чыгаралар диләр, менә күрәсең, сездә касы башкалар яшәгән дип. 1нче, 4нче ревизияны карамада күрсәтмәләр. Анда 1нче, 4нче ревизиядә язылган ясачные татары, анда яки мишрики дип язылган. Бу теге шактый галимнәр өчен билгеле мәгълүмат, но гади халык бит инде белмәй. Менә шундый вакытлар. Гади халык ничек карыйсың ул? Гади татарлар, гади башкортлар. Гади халык кай вакыт инде аның белән кызыксынмый, ләкин чөнки алар белеп бетмәйләр бу җанисәпнең турыдан-туры аларның ичке тормышларына нинди басым ясый икән. Алар уйлар, ну җанисәп үткән, ярын кемне яздырганнар, нинди аермасы бар дип.
Беренче момент. Икенче момент бит инде гади халык аны белми. Менә кеше килә икән, ул костюм кигән бит, шундый акыллы анда фәнни сүзләр белән ниндер чыгыш ясый, тарих турында сөйли, анда ниндер чыганакларга, анда ниндер галимнәргә фикерләшә бит инде, ссылаться итә дип әйтсәк инде булай. Уйлый, аны акыллы кеше сөйли икән, дөрес сөйлидер. Шулай дип уйлыйм. Ул бит уйламый, ул кешеләр алар ялгын турыдан-туры безгә менә пропаганда белән безне башына әйләндерү өчен килгәннәр дип күп кеше бит аны белмәй. Менә краеведение белән шөгыльләнгән кеше аны аңларга может. Ниндер акыллы анда укытучы белергә может, и то не факт. Әйбит, кем менә тарих белән турыдан-туры кызыксынган, актив, ул белергә может. А күпчелек кеше белмәй бит аны. Башын әйләндергәннәр, уйла утырайын. Бәтәш мин белмәйм, мин татар микән, башкорт микән дип. И ул уже ике милләт арасында бүлгәләнә башлый. Ул вакытта бит инде аны еще административ яктан да басым булса, яки җанисәп вакытында менә анда элекеге менә 2002 елның шундый практика бар иде. Переписчиклар татар авыллары буйлап йөргән вакытта алар план белән йөриләр иде. Менә һәр авылда ничә башкорт булып язылырга. То есть алар менә шуңа күрә кешеләрне ниндер теге әйтеп инде, әйдәгез инде язылыгыз башкорт дип шулай дип менә йөрүчеләр дә бар. То есть ниндидер теге кешеләргә какое-то давление үткәрәләр иде. Чөнки бер-берсен кешеләр беләләр авылда, кемдер туган, кемдер дус. Әлбәттә инде кешене теге уңайсызландырмас өчен, эшеннән кумасыннар өчен, теге подставлять итмәсеннәр өчен дип әйтсәк, алар язылалар иде. Мин инде уйлыйм, быелны о хәтле булмас, чөнки анда хәзер ситуация әзрәк үзгәрде. Хәзер теге без мәгълүмати дөньяда яшибез бит. Шуңа күрә андый әйберләр чыгара мөмкин. Но скорее всего шул пропаганда яктан беренчедән халыкны алдарга тырышырлар. Икенче яктан инде ул шутлау вакытында, то есть подсчет вакытында ниндер фальсификациялар булырга мөмкин дип. Мин даже думаю, скорее всего булыр да. Ну инде хәзер бездән тора, без менә җәмәгатьчелек күбрәк бу проблеманы күтәрсәк, халыкка аңлатсак, бу алар инде бу фальсификация белән шөгыльләнүчеләр, алар ягъни 2010 елдагы результатны сакларга тырышырлар, ягъни инде без нык тырышсак, бәлки даже элекеге 89 елдагы җанисәп ситуациясына без кайтырга да мөмкинбез. А именно 89 елны инде ул максималь теге ирекле, дөрес яктан үткән җанисәп дип әйтә алабыз. Менә, сугыштан соң үткән җанисәпләр арасында. Илнар менә әйтеп киттегез, тырышсак 89 елгы нәтиҗәләргә кайтып була дигән, җәмәгатьчелек тырышса. Менә Башкортстанда бит татар җәмәгатьчелеге шактый актив дип әйтер идем. Менә без татар штабы декабрьдә очрашкан идек, Уфа татарлары белән, анда бер 300ләп, 200ләп кеше булды, 200дән артык. Алар бик шактый актив күренәләр барсыда. Теге ничек дип әйтим? Җырчылар бар, җәмәгатьчеләре бар, дин әһелләре бар инде. Менә алардан гына торамы или Татарстаннан да кирәкме ярдәм? Беренчедән Татарстаннан шактый ярдәм кирәк. Мин моны әйтә алам, чөнки хәзерге көндә без инде аңларга тиешбез. Рәсәйдә теге демократик хукуклар бик бозылган, то есть монда җәмәгатьчелектән генә бөтенләй бер тора дип әйтә алмыйбыз. Ул инде без инде теге 80 еллар азагында ситуация булса, перестройка вакытында анда инде шактый җиңелрәк булыр, җәмәгатьчелек үзенең көче белән дә бу проблеманы шишә алыр дип. Хәзерге көндә ситуация икенчеләй, административ ресурс бик зур роль уйный. Шул вакытта инде Татарстанның теге роле дип әйтәйек инде бу татар милләтенең хукукларын яклауда, әлбәттә бу җанисәп эшләрендә катнашуда ул бик күбәеп китә. Монсы беренче момент. Икенче момент, сез инде ул теге бүтән регионнар белән чагыштырганда ул әлбәттә яхшырак күренәдер, но мин инде Башкортстанның милли хәрәкәтендә заманында кайнаган кеше, әле дә актив ул эштә алып барган кеше буларак һәм мин инде фәнни яктан да өйрәнгән идем, үзем диссертациядә анага багышлангангач, мин беләм, хәзерге көндә татар җәмәгатьчелеге ул бик яхшы теге заманда яшәмәй дип әйтәм Башкортстан өчен. Хәзер ниндер кризис бар анда. Идея кризисы да бар, беренчедән, икенчедән кадровый кризис да бар, чөнки менә озак кына еллар безне изделәр, Уфа татарларына, татар оешмаларында әлбәттә, анда ниндер шундый разрыв булды. Буыннар арасында ниндидер эштән, мәсәлән, шул ук сәяси эштән хәтсез татар активистлары ничектер буйсындылар. Хотя Башкортстанда татар җәмәгатьчелеге ул сәясәткә гомумән кермичә, ул яшәй алмый. Чөнки без Башкортстан өчен дә шулай без халыкның санында бик зур роль уйныйбыз. То есть анда Татарстанда ярты халык, Башкортстанда 3тән 1 шул татарлар. Анда менә мондый мәдәни чаралар белән генә яки ниндидер мондый милли агарту эш белән генә алып бармый. Анда ниндидер мәгълүмати якка да чыгара кирәк, сәяси якка да чыгара кирәк. Сәясәттә гомумән катнашмыйча татар милләтенең хукукларын яклап булмый, чөнки саныбыз күп анда. Без анда уже сәяси фактор.
Без анда мондый теге просто анда татар абстракт диаспора гына яшәгән урын түгел, без сәяси фактор, шуңа күрә анда сәясәткә кермичә, аны эшләрне алып бармый. Сәяси яктан хәзерге көндә татар оешмалары Башкортстанда ул бик зур роль проблемасы бар. Чөнки безнең анда элеккеге анда татар иҗтимагый үзәкләре дә уже ухатлы авыр хәлдә дип әйтәйек, бик көчләре югалды. Бүтән оешмалар анда эшне алып бармый. Анда лидерлар да хәзер бик юк, кызганычка каршы. Яни сәяси яктан күтәрү өчен. Гомумән инде мондый мәдәни яктан анда әлеге вакытта актив кешеләр күп. Башкортстанда мин аны әйтә алам. Бүтән регионнар белән сезне чагыштырсагыз, ул нык күренәдер. Чөнки анда безнең әле әзмәсе язучыларыбыз да бар, анда җырчылар да бар. Ну, җырчылардан инде кызганычка каршы теге профит бик юк дип әйтәйек инде. Чөнки артист халкы ул бик теге күпчелеге кызганычка каршы алар үзләренең теге бик конкрет позициядә түгелләр. Кая җил китә, алар да шуның белән буйсынырга мөмкиннәр. Бездә инде артистлар арасында андый актив патриотлар булса да, теге именно үз сүзле, үз фикерен әйтүче кешеләр анда бик күп түгел. Ну, оешмалар эчендә эшләүче галимнәр дә бар, әлбәттә, дөрес бар, дин әһелләре дә бар, тарихчылар да бар. Бар инде теге, мен әйтәм, но татар Башкортстан өчен без чөнки анда әйтеп торам, без анда конкрет сәяси фактор, менә бу әлеге татар оешмаларының хәлләре җитеп бетми. Анда безгә үсәргә кирәк, структураларны ягадан тергезергә кирәк. Анда структуралар бозылды, кызганычка каршы күпчелек районнарда, шәһәрләрдә, то есть Уфада әле ниндер эш алып бара, дөнья кайный, районнарда, шәһәрләрдә юк, чөнки анда административ басым да бар. Беренче яктан шул җанисәп буенча да бүтән яктан да. Икенчедән элеккеге активистлар алар картайды, аларга яшь буынны үстерергә мөмкинчелек булмады. Шуңа күрә теге мин әйтеп китәм инде, безнең әйткән сүзне ниндер нәтиҗә ясап, Татарстанның катнашмаса, бу эштә ниндер ярдәм итмәсә, Уфа татарлары гына бу проблеманы җанисәпкә каршы ниндидер үзләренең хокукларын яклай алмыйлар. Монда Татарстанның шактый катнашы кирәк. Әлбәттә, бүтән региондагы татар оешмаларының катнашы кирәк. Шул Мәскәү манда, Самара манда, Ульяна, мин беләм анда яшәгән татарлар шулай ук көйләнәләр, тоже кызыксыналар Уфа татарларының хәлләре белән. Менә алар шулай ук безгә ярдәм итмәсә, инде Уфа татарларына безнең хәлләребез бик авыр булыр дип уйлыйм. Менә башка татар оешмалары иде. Менә мәсәлән Мәскәү татар штабы нәрсә белән ярдәм итә? Беренчедән, менә кызганычка каршы коронавирус башланды бит инде, без хәзер мөмкинчелекләребез бик кәм иде. Ул инде ул вакытта без инде мероприятиелар үткәрергә мөмкин кирәк күбрәк. Чөнки безгә Уфа Башкортстан эчендә анда бит инде шундый мәгълүмати яктан шундый ситуация бара. Менә Башкортстанда Уфа татарлар юк дигән, то есть чаралар бик үткәрелми. Әллә нигә бер Татарстан килеп кысылса гына бер нәрсә үткәрәләр. Татар теге актив мондый зур масштаблы чаралар бик үтмәй. То есть анда безнең Башкортстан пространство эчендә татар юк дигән шундый кайбер кешедә фикер туырга мөмкин. То есть безгә күбрәк анда чаралар үткәрәс. Неважно нинди мәдәниме, милли агартумы, анда сәясиме, нинди анда мәгариф яктанмы белән дирәт чара үткәрсәк тә аның мөһим түгел. Татар чаралары күп булырга тиеш. Анысы беренче момент. Икенче момент, безгә татар тарихы буенча, Уфа татарларның тарихы буенча күбрәк видео контент кирәк. Чөнки без күрәбез, менә бу пропагандистлар бит милли этномиссионеры диләр инде, то есть татарны башкортлаштыру белән шөгыльләнгән оешмалар, активистлар алар бик күп актив шулай ук видео контент чыгаралар. Документаль кинолар, анда ниндер интервьюлар, китаплар чыгара. Безнең менә шулай ук икенче момент, менә шу пропаганда белән алып барган вакытта видео материаллар, китаплар чыгару проблемасы бар. Менә ул хәзерге көндә ул безнең иң зур проблема, чөнки шул Уфа татарлары тарихы буенча әле бер видео ролик та чыкмады. Менә алар күбрәк булырга тиеш. Аннары безгә инде тагын өченче момент, ул шул ук социаль челтәрләрдә эшләү, чөнки biz күрәбез, менә бу проблема буенча ниндер мәкаләләр чыга икән, ниндер видеофильмнар чыга икән, анда бәхәс китә икән, анда сайтлардамы яки социаль челтәрдәме, анда татарның хукукын яклаучы кешеләр күп булырга тиеш, актив халык. Чөнки анда теге мондай гади кеше керә дә, күрә, ул монда бөтенесе татарны буклай икән. Чынбарлыкта бу, допустим, татар юк, монда башкорт дип информация чыга икән, бәлки теге ниндер сознаниегә кирип кала. Менә шуңа күрә бит инде әйтәләр, теге армия тролли оештыралар хәзерге көндә, теге күп илләр анда үзләренең үз араларында мәгълүмати сугыш алып барган вакытта менә безгә дә җәмәгатьчелеккә дә менә бу социаль челтәрдә эшләүне актив алып барырга кирәк. Шул ук районнарда, мәсәлән, татар районнарында анда үзләренең группалары бар. Анда менә бу
безнең позициянан да мәкаләләр буенча, видеороликлар буенча тапшырулардан шул ук ТНВның аларны актив куярга кирәк, куеп барырга. Шунда чөнки Илештәге яшәгән, Туймазыдагы яшәгән кеше үзенең анда контакттагы район группасына кергән, күргән менә моны, өйрәнгән, үзенең татарлыгы, горурлыгы үскән беренчедән, икенчедән үзенең милли үзаңын киңәйткән. Ул бит инде һәр көн саен теге мондый мәгълүмат чара сайтларына кирип тормый. Ул вакытта инде менә шундый социаль челтәрләр аша эшләү ул бик актив роль уйнар. Һәм тагын 4нче момент, монда инде мөмкинчелек булса, безгә күбрәк волонтерларга язарга кирәк. Чөнки җан исәп вакытында андый мөмкинчелек бар. Мин инде белмәйм, авыл районнарында да кирип булыр микән, но шәһәрләрдә булыр минемчә уйлыйм. Бәлки авыл районнарында да мөмкинчелек булыр. Безгә переписчик булып язылып, җан исәптә катнашсак, без үзебез алдында нинди шундый сүрәт төшерәбез. То есть халык арасында милли үзаң бар микән, үзен татар дип сизәләр микән, нинди проблемалар белән яшиләр икән. Менә элеккеге җан исәп вакытында катнашкан волонтерлар аларга бик кызык мәгълүмат күп бирде. Чөнки без менә яшибез, интеллигенция бит, галимнәр бит, анда журналистлар. Без гади халыкның тормышы белән яки аның уйлаган проблемалары белән, аның фикерләре белән бик еш кына таныш түгел. Менә бу җан исәп вакытында эшләсәк, без үзебез алдыбызга анализларга бик күп мәгълүмат алабыз. Менә шу 4 эш буенча алып барсак, минемчә анда инде Уфа татарлары гына түгел, бүтән региондагы яшәгән, эшләгән татар җәмәгатьчелеге дә актив катнаша алыр иде. Илнара, Уфа татарларының тарихына килгәндә, Уфада, Башкортстанда татарлар кайчан яши башлаганнар? Аларны бит инде кай вакыт күчеп килгән халык дип әйтәләр. Һәм нишләп Башкортстан Республикасында татарлар шуха күп, гәрчә ул Башкортстан дип аталса да? То есть монда ике сорау инде бит. Беренче сорау, әлбәттә, безнең монда кайбер галимнәр, шул ук миссионерлар арасында әйтәләр, инде вот татарлар монда бик соң килгәннәр, анда саннары да күп булмаган, анда 18нче гасырда көчләп шукындыру, христианлашу вакытында күчкәннәр, әлеге Татарстан якларыннан, анда Чуваши якларыннан дип әйтәләр инде. Бу беренчедән ялган информация, чөнки татарларның ата-бабалары, предоклары әлеге Башкортстан Республикасының территориясында, мин аны аерым әйтәм, әлеге Башкортстан Республикасы территориясында дип. Алар уже 11нче гасырларда килә башлаганнар, уже Идел Болгары вакытында, Волжская Булгария вакытында, чөнки менә Уфадан менә Башкортстанның әлеге көнбатыш территориясына, Западный Башкирия территориясы, ул элегелектән Идел Болгары территориясына кергән, на территория Волжской Булгария. Безнең бит инде хәзерге вакытта татарлар үзләренең ата-бабаларын беренчедән тарихи тамырларын болгарлардан, икенчедән кыпчаклардан, татарлардан сузалар. Шуңа күрә болгарлар бу территорияны уже осваивать итеп, үз дәүләтләренә керткәннәр элеккеге вакыттан. Аннары монда 11нче гасыр азагында Урта Азиядә менә шул татар кыпчак кабиләләре бик күп күчә башлый. Тоже бу территория күчә, аны хәзерге вакытта шул башкорт галимнәре башкорт кабиләләре дип әйтәләр, но аларның ул заманда беркем дә үзләрен башкорт кабилә дип шутламаган, алар үзләрен кыпчак татар дип әйткәннәр. Һәм миндә бу минем абстракт сүзем генә түгел, чөнки 13нче гасырда урысларның летопислары бар, Лаврентьевская летопись, анда менә Чингисхан, Батухан килгән вакытларда анда язылган 1223 елны монголлар, болгарлар белән, Идел Булгарының гаскәрләре белән Яик елгасы янында көрәшкәннәр дип. Яик елгасы, река Яик, ул хәзерге вакытта Башкортстанның даже көньягында. То есть якны инде болгарлар белән бу территориядә сугышкач, бу сторожевые полки дигән, то есть граница шул әлеге Яик елгасы территориясында үткәннәр. То есть Яикның төньягында, көнбатыш территориясына уже әлеге Татарстан ягына китеп барсак инде, әлеге Башкортстан эчендә ул уже Идел Болгары территориясына кергән була. То есть әлеге бөтен биш бүләк, анда Стәрлебаш, анда Аургазы, анда Дәүләкән, Бүздәк, Благовар, Дүртиле, бөтен районнар алар уже ул вакытта Идел Болгары территориясына кергән. Ул бернинди башкорт территориясы булмаган. Уже шул вакытта безнең ата-бабалар күчкәннәр. Соңрак Алтын Урда территориясына булар кергән, шулай ук татар дәүләте. Аннары Алтын Урда таралганнан соң алар Казан ханлыгы территориясына, аннан соң Себер ханлыгы, Ныгай Урдасы территориясына кергән. Бар өчесе дә татар дәүләтләре. Шактый менә шул Казан ханлыгын әйтеп китсәк, әлеге татарларның яшәгән күпчелек территориясе шул ук Уфадан көнбатыш якларына, алар бөтенесе дә Казан ханлыгының
Ак Идел олысына кергәннәр. Ак Идельский улус Белогорская земля дип шул урыс чыганакларында язылган. То есть без әйтә алабыз, безнең ата-бабаларыбыз элек-электән бу территориядә яшәгән. Без бернинди дә күчмә анда халык анда пришлый анда не коренное население дип әйтә алмас. Без именно төп халык, коренное население Башкортстан татар является коренным населением Башкортстана хәзерге көндә. Шуңа күрә 18 гасырдагы көчләп чукындыру вакытында күчкән татарлар, әлеге Башкортстан территориясенә алар үзләренең җирләренә күчкәннәр. Алар монда теге шит җиргә күчеп килмәгәннәр, ниндер мигрант түгелләр, а просто теге яшәү урыннарын үзгәрткәннәр, чөнки монда җирдә күбрәк булган и көчләп чукындыру сәясәте монда бик алып бармаган узак кына вакыт инде. Инде икенче соравыгызга кайтсак, не әлеге вакытта Башкортстан территориясенә татарлар күп дип, чөнки күпчелек милли республикаларда бит инде төп халык күбрәк санын процент буенча. Чөнки 19-нчы, 17-19 елларында менә Башкорт Республикасы оешкан вакытта аның төзүчесе, беренче җитәкчесе Ахмед Заки Валиди Башкортстан Республикасы эченә башкортлар яшәгән районнарны гына кертә. Ул әлеге Башкортстанның көньяк-көнбатыш һәм төньяк-көнбатыш районнары гына килгән. Менә әлеге вакыттагы чын башкорт районнары ул. Башлыйбыз анда Салават, анда төньяк-көнбатышта инде Салават, Дуан районнары, аннары көньяк-көнбатышка күчсәк анда Белорет, Учалы, Баймак, Бирьян, шул чын башкортлар яшәгән территориялар анда кертә. Ну ишеле Белохатай анда, Белохатайда Италияда татарлар да. Ну в любом случае Башкортстан кергән була инде. Әлбәттә әйбит. Чиләбедәге Аргаяш, Кунашак районнары керә. Менә без инде төп татарлар яшәгән территория, әйбит, Уфа яклары, анда Уфадан сыңганда шул Дүртеле, Туймазы, анда Тәтешле яклар, алар берсе дә Башкортстан Республикасына кертмәгән. Нигә? Чөнки Ахмед Заки Валиди татарлар анда күп яшәгәч, аны республика эченә кертми. Даже шактый 20-нче елны Татарстан оешкан вакытта, февраль айында, менә Татарстанның чикләрен берләштергән вакытта, Ахмед Заки Валиди үзенең Адигамов дигән урынбасары белән бергә алар язалар хат Мәскәүгә, конкретно чыганак бар, исторический документ, анда әйтәләр, әлеге Уфа губерниясе территориясендә примерно 1,2 миллион татар яши. Һәм 250 мең башкорт. Шуңа күрә без бу территорияны Татарстанга кушуга риза дип әйтә. Без монда башкортлар әз булгач инде. Һәм безнең бер генә үтенечебез бу республика Татар Башкорт Республикасы дип аталмасын, а Татарстан Республикасы дип аталсын. Чөнки алар үзләре уже Башкорт Республикасын төзегәч инде, теге ике исемле, бер халыкның икешәр республикасы булмасын, буталчык булмасын дип алар әйтәләр, Татарстан гына дип аталсын дип әйтәләр. Ләкин бу элекке Уфа губерниясенең Минзәлә өязлегенә Татарстанга кушыла, Бәләбәй белән Бөрә өязе, то есть Бирский, Белебейский өяз, менә әлеге Башкортстанның көнбатыш ягы как раз татарлар яшәгән. Аны референдум буенча гына Татарстанга кушылырга тиеш булган була. Ул даже Татарстанның оешу декретында язылган. Должны провести референдум по присоединению Бирского и Белебейского уезда. Кызганычка каршы бу референдум үткәрелми, хотя Татарстан җитәкчеләре шул Уфа губерниясеннән Уфа татарлары чыккан, Саид Галиевлар алар кат-кат таптыралар. Уфа губерния властьларыннан да, Мәскәүдән дә, но бу референдум үтми. 22 елны Ленин авырып китә, как раз шул авырып киткән вакытта кинәт кенә директива чыга Мәскәүдән. Уфа губерниясын, менә бу өч уездны Уфа, Бөрө, Бирский инде һәм Бәләбәй өязләрен Башкортстанга кушу дип. Ул вакытта Башкортстанда Заки Валиди да булмый. Шуңа күрә бу территорияны кушып куялар кинәт кенә Башкириягә. И шунардан соң инде Башкортстанда менә хәтле башкортлар саны буенча 65% булсалар, кинәт кенә шул хәзерге вакыттагы 20%ка кәмеп калар. Чөнки башкорт яшәгән Башкортстан Республикасына татар һәм урыс яшәгән территорияларны кушып куйгач, хәзерге көндә менә без Башкортстан дип атыйбыз, анда бит инде шактый территорияда башкортлар гомумән яшәмий, и һәм сан буенча да башкортларның да әз. Менә әлеге проблемалар шул моменттан чыга. Монардан соң да Заки Валиди Ленинга хат яза, анда конкретно әйтә, менә бу инде Уфа губерниясын сез Башкортстанга кушмады, сез Башкортстанны Уфа губерниясына куштыгыз дип әйтә. То есть әйтә, менә сез Башкортстан Республикасын юкка чыгардыгыз дип, теге милли яктан инде шундый фикерне әйтә. Менә бу ике фактны кызганычка каршы хәзерге көндә дип әйтәм инде, бу кызык. Менә бу сез татар түгел, монда элек-электән башкорт яшәгән дигән галимнәр аны искә алмыйлар да, аны бернинди дә объяснение да бирмәйләр. Нигә Заки Валиди бу территорияны Башкортстанга кушуга каршы булган дип. Менә бу инде без инде менә ул вакытта монда татарлар яшәгән дигән идеяны алып барган вакытта менә бу чыганаклар белән актив кулланырга тиешбез. Илнар, йомгаклап тагын бер тапкыр искә төшерик. Бу җан исәпнең хэштегы ничек була инде безнең?
татар булып кал дигән. 2-3 сүздә әйтсәк, инде татар булып кал. Менә безнең һәр татар кешесенең шундый үзендә ниндер девизы, лозунгы булырга тиеш. Татар булып кал. Рәхмәт, Илнар, шундый җавапларыгыз өчен. Рәхмәт сезгә. Һәм халык саны тыныч кына, матур гына, дөрес кенә узып китте. Өметләнәбез инде хәзер менә бу татар җәмәгатьчеләре бу эшкә актив катнашкач, татарларда милли узан киңәер дип, татарларда аңларлар безгә менә бу җан исәптә татар булып язылырга кирәк дип, һәм безнегә каршы эшләүче галимнәр дә дип әйтәйек инде, активистлар да, алар да үзләренең ялганлыкларын күбрәк аңларлар дип өметләнеп калабыз. Ярар, шундый өметтә калабыз. Күрешкәнчегә кадәр.